4-нче урын. 9,5 балл белән Шаллыдан Тәп-Тәти КВН командасын әләгә. Туғыз бүтін 8 балл белән Шаллыга шулай ук Мәяк КВН командасы кайтып китә. Бу 3-нче урын алды. 10,1 балл белән 2-нче урынны Татар Тим КВН командасы яулый. Җәмәгать, безнең 2 чемпион. Кампи КВН командасы һәм Казан Стайл КВН командалары чемпион исеменә лайык булды. Менә бу 2 команда Татар лигасының язмаларына үзенең исемнәрен кертте. Дуслар, бит әле беләсезме, әйтеп үткәнемчә Татар лигасының финалы Казанда 1-нче тапкыр узды. Менә алар безнең 1-нче чемпионнар. Алкышларыгыз, дуслар, тагы бер тапкыр. Кампи һәм Казан Стайл КВН командалары. Фотора! Күмәк фото! Дуслар, biz сезнең белән саубуллашмыйбыз. Без сезгә бары тик киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп куябыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.